Әмма бә'д, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең исемнәренең берсе ул Әл-Адл, гаделлек иясе, гадел булган Раббыбыз исеме бардыр. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә үзенә зулымлыкны харам кылды һәм үзенең мәхлуклары арасында да зулымлыкны харам кылды, тыйды. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең гаделлеге кыямәт көнендә һәрбер кешегә, һәрбер җан иясенә, һәрбер мәхлукка билгеле булачак. Һәм Аллаһ Тәгалә Каф сүрәсендә әйтә: "Ва ма ана бизалламил лил-абид", мин үземнең кулларыма гаделсез булмам дип әйтә. Һәм икенче бер аятында кыямәтнең дәһшәтләрен тасвирлаганда, кыямәттәге хәлләрне әйткәндә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва над'ул мавазинал қист, ва над'у мавазинал қист яумал қиямah, фала тузламу нафсун шай'a." Һәм кыямәт көнендә без ди гаделлек үлчәүләрен куербыз. Һәм бер кем белән дә, бер генә җан иясе белән дә гаделсез эш итмәсләр дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, бу дөньяда ничек кенә булса да кыер сытылган, бу дөньяда ничек кенә булса да ачуы килеп, яки кемгәдер хакы, кемгәдер инде бурычы калып, кеше китеп барса, белсен, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә һәрбер зулымлык иясенә җавабын кайтарачак. Һәм Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә булай ди: "Кыямәт көнендә барлык кешеләр дә ялангач килеш, сөннәтсез хәлдә һәм бухым халәтендә каберләреннән чыгарылырлар" дип әйтә. Һәм шунда сахабалар әйттеләр: "Эй Аллаһ илчесе, бухым халәте нинди халәт ул?" дигәч, Пәйгамбәребез әйтә: "Ягъни һәрбер кешенең дә үзе белән бер нәрсәсе дә булмас" дип әйтә. У него ничего не будет с собой. Ул буш булыр ди. Һәм шунда аларга, кешеләргә бер тавыш ишетелер. Һәм ул тавыш аларга якын булыр. Һәм тавыш әйтер ди: "Мин патша, һәм мин күрсәтелгән гамәлләргә карап җавап бирүче" дип әйтер. Һәм җәһәннәмгә кергәннәрнең берсе дә җәһәннәмгә кирмәс, үзенең бурычларын җәннәт әһелләренә карата түләп бетергәнчегә хәтлек дип әйтә. Һәм мин шул бурычларны чыгарганчыга хәтлек ди. Һәм җәннәт әһелләре дә берсе дә җәннәткә кирмәс, шушы җәһәннәмгә кирүчеләрнең бурычларын каплаганчыга хәтлек. Һәм мин дә шул бурычларны чыгарырмын дип әйтә. Хәтта шул бурыч яңакка сугу гына булса да дип әйтә. Даже если этот долг является простой пощечиной, дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә кыямәт көнендә барлык кешедән дә башкасына карата эшләгән бүтән гамәлләрен, бүтән ачуларын, бүтән зулымлыкларын, бүтән кыерсытуларын чыгарганчыга хәтлек бер кемне дә җәннәткә, бер кемне дә җәһәннәмгә җибәрмәс. Һәм Аллаһ Тәгалә Гимран сүрәсендә булай ди: "Яума таҗиду куллу нафсин ма амилат мин хайрин мухдара ва ма амилат мин су". Аллаһ Тәгалә әйтә, ул көнне ди, һәрбер җан иясе башкарган изгелеген һәм гөнаһларын күрер дип әйтә. Һәм шул җан иясенә изгелекләре һәм гөнаһлары арасында бик зур ара булса иде дип теләрләр дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә сезне үзеннән кисәтәдер, һәм Аллаһы Тәгалә үзенең кулларына карата рәхимле, шәфкатьледер дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, кешенең бу дөньяда кылган гамәлләре алар бер кайда да китмәс, бер кайда да югалмас. Ләкин бу дөньяда без үзара гамәл кылганда, сатып алганда, эшләгәндә без җәмәгать акча кулланабыз. Сумнармы, долларлармы, евролармы, яки без бартер ясыйбыз,
ашлыкны икмәккә алмаштырабыз, тимерне агачка алмаштырабыз, яки бурычка бирәбез, яки бүләк итәбез. Ягъни безнең бу дөньяда матди валюта бар. У нас есть материальные ценности, валюты, которыми мы можем обмениваться. Ләкин җәмәгать, белегез, ахиратның валютасы ул безнең изгелекләребез, яки башкаларның гөнаһлары. Һәм менә бу ике әйбер җәмәгать ул кешегә я изгелекләреннән алыныр, изгелекләреннән кире кайтарылыр, я ул башкасының гөнаһлары моңа өстенә иелер дип әйтелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кемнең бу дөньяда нинди дә булса башкасын кыерсыткан хәле бар икән, башкасын рәнҗеткән бер күренеше бар икән, бу дөньяда ук аны шишергә кирәк. Бу дөньяда ук капларга кирәк. Чөнки ахират валютасы җитмәскә мөмкин. Ахираттагы изгелекләрең бик тиз югалып бетергә мөмкин. Һәм пәйгамбәребез әйтә: "Ман канат лаху мазламатун ли ахад мин ирдиhi әу шей, фальятахаллалху минху al-yawm." Кемнең ди башкасына карата берәр зулымлыгы булса, яки аны рәнҗеткәне булса, намусына тигән булса, яки башка әйбер булса ди, бүгеннән үк дип әйтә, халал кылсын дип әйтә, бәхилләтсен дип әйтә, бүгеннән үк ярар гафу итәм дип гафуын алсын ди. Чөнки иртәгесенгә динар һәм дирһәм булмас дип әйтә. Бары тик изге гамәл генә булыр дип әйтә. Һәм зулымлыгына карап, рәнҗетүенә карап, шул изгелекләре белән түләр дип әйтә. Әгәр дә изгелекләре булмаса, гөнаһларыннан шушы рәнҗетелгән кешенең гөнаһларын үз өстенә алыр да, шуның белән өстенә арттырыр авырлыгын дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу дөньяда яшәгәндә бик күп кешеләр бухгалтерияны кулланалар. Ул дөрес, җәмәгать, ул кирәк. Эшләреңне карарга, чөнки зарплата алдың икән, айның ахырына хәтле җитәргә тиеш, иначе нәрсә ашыйсың, нәрсә эчәсең, балаларыңа нәрсә киендерәсең. Берәр бизнес эшләгәндә дебет кредитны сводить итәргә кирәк, карарга кирәк, иначе эшең бармый, иначе эшең югала. Бу дөньяда бухгалтерия кирәк дип без уйлыйбыз, җәмәгать. Ләкин бу дөнья эшләренә кагылганда бик яхшы саныйбыз. Ахират эшләренә караганда без җәмәгать санарга яратмыйбыз. Әй, булыр әле, әй, нитер әле. Һәм күпчелек вакытта кайсы бер кешеләр гомере буена гөнаһ кыла. Гомере буена кешене изеп яши, кешене рәнҗетә. Һәм аннан соң тиз генә бер изгелек эшлим әле, бер юл салып калыйм әле, берәр детский домга ярдәм итим әле, берәр мәчет салыйм әле дип уйлый да, шуның белән котылырмын дип уйлый җәмәгать. Һәм кеше ни гаҗәп үзенең изгелеген бик зур иттереп күрә, гөнаһларын бик вак һәм бик әз генә итеп күз алдына китерә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу дөнья эшләрендә бухгалтерия кирәк булган шикелле, аудит кирәк булган шикелле, ахират эшләрендә дә һәрберебез үз гамәлләребезне тикшерергә тиешбез. Бүген нинди изгелек кылдым? Бүген нинди гөнаһларга төштем? Тәүбә кылдыммы? Аллаһ Тәгаләдән гафу сорадыммы? Минем изгелекләрем гөнаһларыма карый күбрәкме яки әзрәкме? Менә шул хакта уйлап җәмәгать үз-үзен коткару өстендә уйларга тиеш. Ни өчен? Чөнки ахиратта җәмәгать банкротлыкка чыгарга мөмкин. Бу дөньяда да банкротлык бар, ләкин бу дөньяда банкротлык ул бик куркыныч әйбер түгел. Судка бирәләр дә, җиңел генә кредиторлардан котылалар да, рәхәтләнеп яшиләр аннан соң. Ләкин бу дөнья банкротлыгы ул җәмәгать котыла торган әйбер. Ахират банкротлыгы ул мәңгелеккә китерергә мөмкин. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Минем өммәтемнән банкрот булган кеше кем ул?" дип әйтә. Ул ди кыямәт көнендә килер намазы белән, килер закаты белән, килер уразалары белән дип әйтә. Ләкин моны сүккән, моны кыерсыткан, моның малына кергән, моның акчасын ашаган, моны кыйнаган, моның канын түккән дип әйтә. Һәм шул гөнаһларны каплар өчен ул изгелекләрен тарата башлый дип әйтә. Тарата башлар ди, һәм әгәр дә изгелекләре бетсә, ул ди башкаларының гөнаһларын үз өстенә өяр дип әйтә. Һәм шул хәтле өя башлар ки, хәтта җәһәннәмгә ташланганчыга хәтлек дип әйтә.
Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы ахират банкротлыгыннан сакланырга тиешбез. Һәм бурыч дигәннән иң алдан Пәйгамбәребез хадисендә бурыч дип әйттек без әйме, ул җәмәгать менә шул фактически бурыч та бик куркыныч әйбер. Чөнки кайсы бер вакытта кеше җәмәгать озак яшәрмен дип уйлый, кайтарырмын, бирермен дип уйлый җәмәгать. Ләкин әҗәле килеп җитеп бурычыннан котыла алмыйча китеп бара. Әлхәмдүлиллә, әгәр дә аның хатыны, әгәр дә аның балалары, кардәшләре аңлы булып, шул бурычны капларга тырышсалар, омтылсалар, әлхәмдүлиллә. Ләкин алар капламасалар. Алар шул бурычны бетермәсәләр, нәрсә эшли? Кайда бара? Һәм белегез җәмәгать, бурыч ул хәтта сугыш кырында вафат булган шаһидләргә дә гафу ителми. Аллаһ илчесе әйтә, шаһидның бөтен гынахлары сөртеләчәк дип әйтә. Лилләмәгәр бурычы гына калыр дип әйтә. Һәм бурычы бер кайда да китмәс дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы бурыч югалыр, китер дип уйлау җәмәгать алай дөрес түгел. Менә шул бурычыңны ничек кайтарырга, ничек бетерергә, ничек аннан котылырга икәнлекне җәмәгать һәрберебез дә уйларга тиешбез. Һәм иншалла, әгәр дә кеше изге нияте белән бурычны алып кайтарырга тырышса, ләкин әҗәле килеп җитсә, иншалла, Пәйгамбәребез әйтә, кем ди башкасыннан кайтарам дип ниятләп бурычын алса ди, һәм шул бурычтан вафат булып китсә дип әйтә, иншалла, Аллаһ Тәгалә аның бурычын каплаячак дип әйтә. Ләкин нинди ният кирәк? Изге ният кирәк. Кайтарам дип һәм куллар асылындырып, берәйбер дә эшләмичә утыру түгел. Бурычыңны кайтаруда тырышырга кирәктер дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, кыямәт көнендә кешеләр үзара проблемаларын хәл иткәндә, галимнәребез әйтә, кайсы бер вакытта кешеләр дип әйтә, аның зулымлыгы башкасының әшәклеге белән бер тигез булырга мөмкин ди. Ул вакытта алыш бириш булмый, всё. Алар үзара тигез. Кайсы бер вакытта кешенең башкасына эшләгән зулымлыгы тегесенең әшәклегеннән күбрәк булырга мөмкин ди. Шул вакытта моннан алыныр дип әйтә. Кайсы берләренең дип әйтә, әшәклекләре тагын да күбрәк булырга мөмкин дип әйтелә. Һәм бер хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килә. Һәм бу әйтә, эй Аллаһ илчесе, минем 2 кулым бар дип әйтә. У меня есть 2 раба дип әйтә. Ләкин алар мине алдалыйлар дип әйтә. Алар миңа хыянат кылалар. Они поступают со мной вероломно. Алар ди минем сүземне тыңламыйлар ди. Һәм кайсы бер вакытта мин ачуланып, аларны сүгәм дип әйтә. Аларны кыйним ди. Менә минем бу хәлем ничек булыр дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кыямәттә ди, аларның хыянәтләре, аларның алдаулары, аларның сине тыңламаулары үлчәнелер дип әйтә. Һәм синең дә сугуларың, аларны кыйнауларың һәммәсе үлчәнелер дип әйтә. Һәм әгәр дә аларның алдаулары синең сугу кыйнау белән бер тигез булсалар, берәйбер дә булмас дип әйтә. Расчет булыр дип әйтә. Ләкин әгәр дә синең аларны кыйнауларың күбрәк булса дип әйтә, синнән алыныр дип әйтә, синнән хисап кылыныр ди. Әгәр дә аларның алдаулары, әгәр дә аларның хыянәтләре күбрәк булса, алардан сиңа кайтарылыр изгелекләре диелә. Һәм менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә хисап кылыр дип әйтә. Һәм шунда бу кеше бу сүзләрне ишеткәч уйлады да җылый башлады. Һәм нәрсә эшлим, нәрсә ничек булыйм дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, син ди, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен белмисеңмени? Аллаһ Тәгалә әйтте ди, без ди гаделлек үлчәүләрен кыямәт көнне куйырбыз дип әйтә. Һәм бер генә җан иясе дә бер ничек тә аңа зулымлык кылынмас дип әйтә. Һәм хәтта гәршиш бөртеге, тузан бөртеге кадәр булса, гамәл булса да, ул ди хуҗасына кире кайтарылыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм бу кеше бу аятларны ишеткәч уйлады да, эй Аллаһ илчесе ди, мин моннан бер генә выход күрәм дип әйтә. Бер генә эш күрәм дип әйтә, мин аларны азат итеп, лучше алардан котылыйм дип әйтә. Алардан котылыйм да, һәм кыямәттә аларның рәнҗешләре миңа төшмәсен дип, аларны лучше Аллаһ ризалыгы өчен азат итим дип, аларны чыгарып җибәрә. Һәм шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, галимнәр бу хадистән
шушындый эш нәтиҗә ясадылар. Әгәр дә кешенең башкасын рәнҗетүе сәбәпсез булмаса, сәбәп белән булса, тегесенең әшәкелеге белән булса, бер тигез булсалар, ул вакытта бер нәрсәгә, бер кемгә дә бирми. Ләкин кешенең зулымлыгы башкасының әшәкелегеннән күбрәк булса, моңнан алына. Тегесенең әшәкелеге күбрәк булса, тегесеннән алыныр, моңа кайтарылыр, дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, белегез, бер генә эштә, бер генә сүздә читкә китми, һәм бер кайда да юкка чыкмас. Һәм ул җәмәгать кешеләргә генә түгел, ул хәтта хайваннар арасында да шулай булачак. Һәм Аллаһы Тәгаләнең гаделлеге ул хәтта менә шул хайваннар бер-берсен сүзешеп, бер-берсен үтерешеп, төрткәләшеп бу дөньяда гамәл кылган булсалар, эш кырган булсалар, кыямәттә дә алардан алыныр дип әйтә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, һичшиксез ди, кыямәттә мәхлуклар арасындагы булган проблемалар, хисаплар бөтенесе башкарылыр дип әйтә. Хәтта мөгезе сынган сарык мөгезле сарыктан да үзенә кире кайтарыр, үзенең үчен дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, белергә кирәк. Кайсы бер вакытта кешеләр, алар үзенең наданлыклары белән, үзенең гафил булулары, беспечный булулары белән, алар булай дип уйлый: минем бу эшемне кем күрер инде? Ярар инде, миннән дә әшәкерәк кешеләр бар. Миннән дә авыррак гамәлләр, үтерешләр, кан куешлар эшли торганнар бар. Бу минем эшем юрында, дип әйтүчеләр бар, мөхтәрәм җәмәгать. Ләкин белегез, Аллаһы Тәгаләнең гыйлеменнән синең хәтта кечкенә генә эшләнгән эшең дә юкка чыкмый. Аллаһ Тәгалә белә. Һәм ул билгеле була, һәм ул языла. Гамәл дәфтәренә язылып куела. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кеше арасындагы бүтән булган спорларны белә. Бүтән рәнҗешләрне белә. Бүтәнесен ул җәмәгать кыямәттә хисап алачак. Хәтта кешеләр арасында гына түгел, хәтта хайваннар арасында да. Бер вакытны Әбу Зар әл-Гифари, Аллаһ аннан риза булсын, әйтте, Аллаһ илчесе ди белән бергә булганда ди, Аллаһ илчесе ике сарыкның бер-берсен сүзешкәннәрен күрде дип әйтә. Һәм шуны күргәч, миңа әйтте ди: "Эй Әбу Зар, син беләсеңме, бу ике сарык нигә бер-берсен сүзәләр?" дип әйтә. Нигә булар сугышалар, талашалар? Нигә булар төрткәләшәләр дигәч, Әбу Зар әйтә: "Юк ди, кем белсен хайваннарны? Алар хайван бит инде, әйме? Аларны белеп бетереп булмый." Һәм шунда Пәйгамбәребез әйтә: "Ләкин Аллаһы Тәгалә белә" дип әйтә. Аларның нәрсә өчен сүзешкәннәрен белә ди, һәм кыямәт көнендә алар арасында шушы низагны, шушы спорны, шушы бәхәсне чишәчәк дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә хайваннарга шундый тормыш кылды. Алар бу дөньяда яшиләр, һәм алар ахирәттә дә алар арасында хисап кылыначак. Ләкин хисап кылынганнан соң алар туфракка әйләндерерләр. Һәм аларның гомерләре бетте, тәмам. Без кешеләр, җиннәр дөньясы, кешелек дөньясы, без җәмәгать гамәлләребез өчен хисап кылыначакбыз, һәм гамәлләребезгә карап, кайда барачакбыз, кайда булачакбыз, һәм барыбызга да мәңгелек биреләчәк. Һәм шул вакытта җәмәгать, җәһәннәм әһелләре, алар теләрләр: "Я Раббыбыз, безне дә хайваннарны туфракка әйләндергән шикелле, без дә туфрак булсак иде", дип теләрләр ди. Ләкин Аллаһы Тәгалә һәрбер кешегә үз тиешле җәзасын бирәчәк диелә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә кыямәттә безгә Коръәндә мондый аятларны әйтә: "Яума ла янфаул малу ва ла банун илля ман аталлаһа биқалбин салим". Ул көнне ди, кыямәт көнендә дип әйтә, кешегә аның байлыгы да файда китермәс, аның балалары да файда китермәс ди. Илля мәгәр кем Аллаһ каршына сәламәт йөрәге белән килгән кеше генә дип әйтә. Игътибар итегез. Кем котыла кыямәт көнендә? Сәламәт. Кто придет ко Всевышнему Аллаху со здоровым сердцем. Нигә Аллаһы Тәгалә кем намаз белән килде, ул котылачак дип әйтмәде? Нигә Аллаһ Тәгалә кем закат белән килде, ул котылачак дип әйтмәде? Нигә Аллаһ Тәгалә кем уразаларын тотты,
әти-әнисенә яхшы булды, хатынын яратты, балаларын анда KFC-га алып барды, ашатты дип әйтмәде. Нигә? Нигә Аллаһ Тәгалә сәламәт йөрәк белән дип әйтте? Чөнки җәмәгать, кеше намазлы була торып та җәһәннәмгә эләгергә мөмкин. Банкротның хадисе нәрсә дип әйтә пайгамбарыбыз? Намазын укыган ди, уразасын тоткан дип әйтә, закатын биргән ди, ләкин моны сүккән, моны кыерсыткан, моны кыйнаган, моның канын эчкән, моның бурычын кайтармаган. Шуның өчен җәһәннәмгә булачак дип әйтә пайгамбарыбыз саллаллаһу алейһи вассалам. Сәламәт йөрәк белән килгән ул котылыр дип әйтә. Нәрсә соң ул сәламәт йөрәк? Беренчедән, кешенең Аллаһка карата булган йөрәге, мөгамәләсе, отношение со Всевышним, менә шунда сәламәт булырга тиешле. Аллаһы Тәгаләгә тиңдәш китерми, Аллаһ Тәгаләгә ширк кылмый. Димәк, Аллаһ Тәгалә белән арасы яхшы. Икенчесе, үзенең шикелле кешеләр белән арасы яхшы булсын. Башкаларны рәнҗетмичә, башкаларга зулымлык китермичә, бурычларын кире кайтарып, хакларына кирмичә, ул дип әйтә, әгәр дә бу дөньядан китеп барса, менә шул кешенең йөрәге сәламәт булыр дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, карыйк үзебезнең гаиләләребезгә, хатыннарыбызга, балаларыбызга, әти-әниләребезгә, туганнарыбызга, дусларыбызга, безнең араларыбыз аның белән сәламәтме? Безнең аларга зулымлыкларыбыз тимәдеме? Аларның безгә рәнҗеше юкмы? Менә шуны тикшерергә кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шул вакытта, әгәр дә араларыбыз яхшы булса, иң элек Аллаһ Тәгалә белән ара яхшы булса, һәм аннан соң аның мәхлуклары белән аралары яхшы булса, менә шул кеше кыямәттә котылачак, иншааллаһ. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә йөрәкләребезне саф кылсын, пак кылсын, сәламәт кылсын. Башкаларга булган рәнҗешләрне, я Раббым Аллаһ, бу дөньяда хәл итәргә насыйп итсәң иде. Я Раббым Аллаһ, булган бурычларыбызны бу дөньяда кире хуҗаларына кайтарып, безне котылдырсаң иде. Һәм ахирәттә дә, я Раббым Аллаһ, үзеңнең рәхмәтеңә ирештереп, барыбызны да җәннәт әһелләреннән قلصان إذا آمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.